Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәр ишегалларында хуҗаларына кирәк булмаган машиналар чалда. Әлеге проблема белән ничек көрәшәләр? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Үзәкбанк НАС Иминет компаниясының лицензиясын алды. Клиентларга нәрсә белергә кирәк? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Сидоровка бистәсендә шүплек барлыкка килгәне, көнкүреш калдыкларын бирегә кем ташлый? Гөз бистәсендә яшәүчеләр ишегалларындагы иске машиналарга каршы активистлар автомобильләргә кисәтү кагазлары беркетеп чыккан. Бер ай эчендә аларны урыннан алмасалар, махсус таянкага җибәрәчәкләр. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, соңгы вакытта машиналарны яндыру белән бәйле хәлләр проблеманы тагын да кискенләштергән. Ләйсән Ханова сюжеты. Машинаның тәгәрмәчләре тишек, тәрәзәләре инде күптәннән ватылган, ә ишеген инде һәркем, хәтта балалар да җиңел генә ачып керә ала. Газ бистәсендә яшәүчеләр әйтүенчә, бирдә хәтта төн кунучы да бар. Монда иске машиналар иминлек өчен куркыныч тудыра дигән фикердә шәһәрдәшләр. Якында гына йортлар, башка кешеләрнең автомобильләре тора. Находим хозяев и беседуем. Люди, кто понимает, они убирают сами машины. А вот такими, как эта машина, мы уже боремся больше полугода. Взяли предписание, положили, сфотографировали, отправили в интернет. Соответственно, для того, чтобы хозяин увидел, может быть, ему станет стыдно, он сам ее уберет. А если не уберет, значит, администрация города уберет ее сама. Вот, посмотрите, тут, ну как тут дверь не открыта? Она уже сколько, года 3-4 стоит. 7-22 йорты ишек алдында да шундый ук хәл бирде. Машинаның хуҗасын да таба алмыйлар. Ә менә 32-нче комплекста 10 ел көрәшкәннән соң ниһаять проблеманы хәл итә алганнар. 19 жылдан берле без ул машиналарны определяция иткән җиргә чыгара башладык. Ну аны чыгара, конечно, исполком. Махсус карар бар, аның өчен требование бар. Шушы требование буенча билгеләнгән җиргә ул машиналарны алып чыгып куялар. Әлеге урын Чулман проспектында хуҗа кеше машинасын алырга теләсә, аңа башта эвакуатор хезмәте һәм автомобиль стоянкада торган көннәр өчен түләргә кирәк булачак. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанның НАС Иминет компаниясы лицензиядан мәхрүм калды. Сәбәбе Иминет өлкәсендәге законнарны беренче тапкыр бозуда дип белдерде Үзәкбанк. Оешманың офисы Чаллыда да бар. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Компанияның лицензиясыз калуын кайбер шәһәрдәшләр белмичә дә калган. Шуңа да ярдәм сорап белгечләргә мөрәҗәгать итә. Әмма кайбер сораулар җавапсыз кала. Я даже не знал. Им не сказали, мы ничего пока никаких действий не предпринимаем. Я говорю, что банкроты, что ли? Ничего, говорит, не могу сказать, не можем, говорит, сказать, не знаю. У меня водительское удостоверение я поменял. А там же надо, чтобы, когда поменял удостоверение, номер записывается другой. Оешма офисында милек белән гомерне иминиятләштереп була, ә менә автомобиль хәрбиләрнең гомерен һәм сәламәтлеген иминиятләштерүгә, куркыныч объектларына, авария очракларыннан пассажирларга зыян килгән очракта транспорт компаниясын иминиятләштерүгә лицензия юк инде. Иң актуаль хезмәтләрнең берсе автомобильне иминиятләштерү. Белгечләр моңар өчен НАСКада иминиятләштерүчеләргә борчылырга сәбәп юк ди. Ваш полис действительно имеет прежнюю силу. Если наступит страховое событие, вы можете обратиться либо в Российский союз автостраховщиков, либо можете обратиться в страховую компанию виновника. Россия авто иминиятләштерүчеләр союзына 15 майдан соң мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тау хәтле шөпшәр һәм начар иесе Чаллы-ТВның кайнар линиясына Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларны тәрәс каршындагы шөпшәр өеме борчый. Әлеге территория өчен кем җаваплы? Урында Лилия Гатина булып кайтты. Әлеге шөп өеме монда берничә көн элек барлыкка килгән. Аны якында яшәүчеләрдән һәм бакчалардан кайтучылар калдыра ди шәһәрдәшләр. Люди же безалаберные. Машинами в 5 утра я иду на работу. Я хожу работать. В 5 утра. Машины подъезжают легковые и мешками мужики вытаскивают. А народ с частного сектора ведет по привычке, как обычно. Валит тут газолем таким пятком, просто заваливает и все. Буквально 2-3 часа и она обратно набирается. Частный сектор, оттуда все идет. Элек бу урында шөп контейнерлары булган, ләкин алар тиз тулган. Шуңа да контейнерларны комплекс эшенә күчергәннәр. Быелдан башлап безнең шәһәрдә шөп чыгару белән Гринта бердәм төбәк оператор шөгыльләнә. Компаниянең Чаллыдагы вәкиле Минифәнис Хабибуллин сүзләренә караганда, бу проблема турында алар белә. Ел дәвамында бу урыннан 50ләп КАМАЗ шөп түгелгән. Площадканы без бергәләп
управляющий компания Жилкомсервис белән Муккаркомункос и исполком Комсомольский районның башкарма комитеты белән бергәләп хәл иттек и алырга булдык. Без аны алдык. Площадканың контейнерларны куйдык домнар янына. Вот, по нормам анда позволяет. Шуның өчен һәр көнне машина мусорларын чыгара. Бу участокка, несмотря на это, теңнә китереп ташыйлар чүп. Хәзер бу территорияда чүп ташлау тыелачак. Бу хакта шәһәрдәшләргә хәбәр итү өчен якындагы йортларда мәгълүмат һәм видео күзәтү җайланмалары урнаштырачаклар, хокук бузучыларны штрафка тартачаклар. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шығарылыш сыйныф оқушылары үшін қызу вақыт, алар имтиханнарға әзірләнем. 9 сыйныфлар үшін бірінші сынау 24 майда булачак. 11 сыйныфлар үшін БДИ 27 майда старт ала. Я шәһәрдәшләр тормышларындагы әлеге этапка нинди әзерлек һәм кәйф белән бара? Бу чорда өлкәннәр үзләрен ничек тотарга тиеш? Бу хакта Ләйсән Ханова сюжеты. Бик тиздән бу укучылар мәктәп бусагысыннан атлап чыгачак. Әлегә алар өчен төп бурычларның берсе дәүләт имтиханнарында яхшы нәтиҗәләргә ирешү. Лилия Титова 4 фәннән сынауга әзерләнә. 11 классның башыннан бирле әзерләнәм. Үземне бик тыныч тотам. Әйбәт бирермен дип уйлыйм. 9-11 сыйныфлар өчен дә аттестациянең 3 этабы билгеләнгән. Узакламый сынауларның төп чоры башланачак. Тырышсаң авыр түгел ул. Лисе тырышып бирелеп укысаң бер кайчан да авыр булмый. Мәктәптә әйбәт әзерләтәләр. Укучылар гына түгел, имтиханнарга мәктәпләр дә әзерләнә. Әйтик, 4-нче мәктәп 9-нчы сыйныфлар өчен сынау бирү пунктларының берсе итеп билгеләнгән. Моңа ел буе әзерләндек, ди директор Айдар Гарифуллин. Техник әйберләр алынды, констоварлар алынды, укытучылар укытылды. Үзебез укыдык һәм инде инструктажлар үткәрелдек. Һәм инде менә шушы 24 май көнне дә безнең мәктәптә беренче имтихан булачак 9-нчы сыйныфларда. Ә инде 11-нче сыйныф укучылары өчен бердәм дәүләт имтиханнары 27 майда башланачак. Алар бу көнне география һәм рус әдәбиятыннан белемнәрен күрсәтергә тиеш. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шалда тарихи урыннар буенча велоквест узачак. 18 май көнне квестта катнашучылар Комсомол районында урнашкан махсус маршрут буенча велосипедта йөриячәк. Экскурсия программасында Кәрим Тинчурин бульвары, Тәүбә мәчете, Үзәк урама, Муса Җәлил скверы, җиңүнең 50 еллыгына 50 чыршы хәтер аллеясы, Ватан ана мемориаль комплексы. Локацияләрнең һәр кайсында шоуларга әлеге истәлекле урыннар турында кызыклы фактлар сөйләячәкләр. Велосипед сәяхәте Габдулла Тукай исемендәге яр буенда башланачак. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 17 май җомга көнне сәхәр 1 сәгать 16 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачуын 9 сәгать 38 минутта башлана. Коръәни Кәримдә Әл-Гимран сүрәсенең 134-нче аятында ачуыгызны эшкә алыгыз, дошманнарыгызны гафу итегез, Аллаһы Тәгалә каршында сөйкемле бәндәләрдән булырсыз диелгән. Рамазан аенда эшләгән изгелеккә савап 700 дәрәҗәдә артыграк ди дин белгечләре. Шуңа күрә мөселманнар зәкатларын да бу айда биреп калырга тырыша. Тоткан розаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә ишкәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Платишь за связь больше 300 рублей в месяц. Пора сменить курс. Новый тариф «Все хорошо» с безлимитным интернетом и 1000 минут на звонки всего за 6,5 рублей в день. Закажи сим-карту на сайте start.leтай.ru. Балтателеком. Город Казань. УГРН 103 163 021 31 20.